Әнкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 24 декабрь чәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinle кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Берләшкән Милләтләр Оешмасы басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегендәге Израиль хәрби операцияларының һәм килеп урнашучыларның көч куллануы фәләстинлеләрне җитди куркыныч астына куя һәм гуманитар ихтыяҗларны көчәйтә дип кисәтте. Гуманитар эшләр координациясе офисы хәбәр итүенчә 9-22 декабрь арасында 6 фәләстинле, шул исәптән 4 бала үтерелгән, 100дән артык кеше күчерелгән. Фәләстин чыганаклары җиткергәнчә, Израиль 2023 елның октябрендә Газзада геноцид характерындагы сугыш башлаганнан бирле Израиль кешеләре һәм канунсыз килеп урнашучылар басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегендә ким дигәндә 1102 фәләстинлене үтергән, якынча 11000 кешене яралаган һәм якынча 21000 кешене кулга алган. Оешма Газзада Израиль блокадасы, кышкы давыллар һәм мөһим инфраструктураны ремонтлауга комачаулый торган кытлык аркасында үсә барган ихтыяҗларны канәгатьләндерүдә кыенлыклар кичерүен белдерде. Израиль саклану министры Исраиль Кас утны туктату тәэмин ителүгә карамастан Израильнең Газзада калачагын һәм төбәкнең төньяк өлешендә яңа иминлек бүлекчәләре булдыруны планлаштыруын әйтте. Басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегендәге чарада чыгыш ясаган Кац киләчәктә нинди дә булса шигенүне кире какты. Израильнең бу төбәктә булуын куркынычсызлык зарурлыгы дип атады. Без бер кайчанда Газзадан китмәячәкбез, бу булмаячак, диде Кац. Аның сүзләре оппозиция вәкилләре тарафыннан тәнкыйтькә дучар булды. Алар бу сүзләрнең сугышны туктату тырышлыкларына зыян китерүе һәм Израильнең шигенүе, Газза өчен вакытлыча идарә итү хакимияте планнарына каршы килүе турында кисәттеләр. Сүрия дәүләт мәгълүмат агентлыгы саны хәбәр итүенчә, Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин Мәскәүдә Сүрия тышкы эшләр министры Әсәд Шәйбани һәм саклану министры Мөрхәф Әбу Касра белән очрашты. Сөйләшүләр сәяси, хәрби һәм икътисади хезмәттәшлеккә, саклану сәнәгате бәйләнешләренә һәм сәүдәне киңәйтүгә юнәлтелгән. Шулай ук Сүрия икътисадын ныгыту өчен реконструкция, инфраструктура үсеше һәм инвестициялар турында фикер алышканнар. Путин Русиянең Сүриянең мөстәкыйльлеген һәм җир бөтенлеген хуплау яңартты. Нинди дә булса бүленү планнарын кире какты һәм Израильнең Сүрия җирләрендә канун бузу очракларын кабатлавын гаепләде. Очрашу Сүрия илбашы Әхмәд Шараның 2024 елның ахырында Бәшәр Әсәд хакимияттән киткәннән соң Мәскәүгә беренче сәфәреннән соң булды. Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский АКШ илбашы Дональд Трамп вәкилләре белән конструктив сөйләшүләрдән соң Киевның Русия белән сугышны туктату өчен АКШ белән соңгы килешү өстендә эшләвен белдерде. Зеленский Украинаның тынычлык юлында киртә булмаячагын әйтте. Шул ук вакытта һава саклануына ярдәм һәм корал финанславын дәвам итү кирәклегенә басым ясады. Ул Европа берлегенең 90 миллиард доллар ярдәм бирү вәгъдәсен раслады һәм АКШ сәясәтендәге потенциаль үзгәрешләр фонында Киев үзенең көнбатыш партнерларыннан озак вакытлы йөкләмәләр эзли дип өстәде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Ливия гомум штаб башлыгы Мөхәммәд Әл-Хаддад һәм 4 югары дәрәҗәдәге хәрби вәкаләтле Төркия башкаласы Әнкарага якын очкыш һәлакәтендә һәлак булганнан соң 3 көнлек милли матәм игълан итте. Ливия хөкүмәте байраклар яртылаштырылачак һәм рәсми чаралар туктатылачак дип белдерде. Илбашы шурасы башлыгы Мөхәммәд Мәнфи үлемнәрне зур милли югалту дип атады. Төркия эчке эшләр министры әйтүенчә, очкыш элемтә эзелгәнче Әнкараның көньягына ашыгыч төшү турында кисәтү җибәргән. Триполига юл тоткан Falcon 50 очкышының калдыклары соңрак шул тирәдә табылды.
Украина пилотсыз ұшу аппаратлары Мәскәүгә һөҗүм итте. Төбәк рәсмиләре шәршәмбе көнне ясаган белдерүдә Украина тарафыннан төн буе оештырылган пилотсыз ұшу аппаратлары һөҗүмнәренең Мәскәүне нишан итеп алуын һәм Русия башкаласының көньягында урнашкан Тула өлкәсендә янгынга китерүен хәбәр итте. Мәскәү шәһәре мэре Сергей Собянин телеграм аша ясаган белдерүендә Мәскәүне максат итеп алган ким дигәндә 3 пилотсыз ұшу аппаратының бәреп төшерелүен әйтте. Собянин дрон калдыклары төшкән урыннарга ашыгыч хезмәтләр җибәрелүен, әмма беренче этапта зыян турында хәбәр булмавын ассызыклады. Русия гражданлык авиациясы оешмасы башкалага хезмәт күрсәтүче 4 төп һава мәйданының икесендә операцияларның вакытлыча шикләнүен белдерде. Русия саклану министрлыгы төн буе 172 Украина пилотсыз ұшу аппаратының юк ителүен, аларның якынча яртысының Украина шигендәге төбәкләрдә бәреп төшерелүен ачыклады. Тула өлкәсе губернаторы Дмитрий Милаев бәреп төшерелгән бер пилотсыз ұшу аппараты калдыкларының төбәктәге бер сәнәгать объектында янгын чыгаруын хәбәр итте, ләкин әлеге объект турында җентекле мәгълүмат бирмәде. Милаев шулай ук 12 Украина пилотсыз очкычының һава саклану системалары тарафыннан юк ителүен дә җиткерде. Украина Русияның дәвам итүче һөҗүмнәренә җавап итеп, Мәскәүнең сугыш мөмкинлекләрен какшату максатында хәрби, энергетика һәм логистика объектларын нишан итеп алуын белдереп, Русия территориясына пилотсыз ұшу аппараты һөҗүмнәрен арттырды. Дөньядагы бийек дәүләтләр җирнең бердән-бер табигый иярчене айны өйрәнүне тизләткәндә, Русия киләсе 10 ел эчендә анда атом төш станциясе урнаштырырга планлаштыра. Бу объект ай программасы һәм Русия-Кытай уртак тикшерү станциясын энергия белән тәэмин итәчәк. Совет космонавты Юрий Гагаринның 1961 елда галәмгә очкан беренче кеше булуыннан соң Русия үзен бу тармакта алдынгы көч буларак күрә иде. Тик ахыргы елларда АКШтан һәм торган саен Кытайдан да артта калды. Русиянең максатлары 2023 елның августында кешесез Луна 25 миссиясының төшеп утыру сынавы вакытында ай өслегенә бәрелүе белән җимерелде. Моннан тыш кайчандыр Русиянең белгечлеге булган галәм корабларын очырту мәсьәләсендә Илон Маск сикреш ясады. Русияның Роскосмос оешмасы 2036 елга кадәр айда электр станциясе төзергә планлаштыруын һәм моны башкару өчен килешү имзалавын белдерде. Роскосмос объектының максаты ровер машиналары, обсерватория һәм Русия-Кытай уртак халыкара ай тикшерү станциясының аскырмасында кертеп, Русияның ай программасын энергия белән тәэмин итү булуын әйтте. Проект даими эшләүче фәнни ай станциясын булдыру һәм бер тапкырлык миссиялардан озак мөддәтле тикшерү программасына күчү өчен әһәмиятле адым диелә белдерүдә. Роскосмос станцияның атом төш нигезендә булачагын ачык рәвештә белдермәсә дә, катнашучылар арасында Русия дәүләт атом төш ширкәте Росатом һәм илнең алдынгы атом төш тикшерү оешмасы Курчатов институтының барлыгын җиткерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген сезнең белән шактый уйландыручы теманы карыйбыз. Хакимиятне ясалма акылга тапшырырга әзермебез? Алгоритмнар идарәдә озак вакыттан бирле роль уйный. Эш игъланнарыннан салым тикшерүләренә, социаль ярдәмнәрдән полиция маршрутларына кадәр бик күп мәйданда ул карар чыгару процессларына тәэсир итә. Шулай итеп, бу нәрсәне аңлата? Алгоритмнар хәзер бары техник чаралар түгел, алар социаль тәртипләр һәм сәясәтләрнең нәкъ үзәгендә урын ала. Уйлап карагыз, эшкә алу процессларында кулланылган алгоритм кандидатларга бәя биргәндә дискриминациягә китерә ала. Яисә салым тикшерүләрендә кулланыла торган система билгеле төркемнәрне тигезсез рәвештә максат итеп алырга мөмкин. Нәкъ менә шуңа күрә бу системаларның гадел, ачык һәм җаваплы булуы бик мөһим. Хәзер соңгы вакытта Албания һәм Япониядә булган хәлләр бу теманы бөтенләй башка үлчәмгә күчерде. Албания хөкүмәте Диалlo дип аталучы сонлы ярдәмчегә тендер процессларын идарә итүне йөкләде. Япониядә исә бер сәяси партия ясалма акылны үз лидеры итеп билгеләячәген җиткерде. Әйе, ялгыш ишетмәдегез. Хәзер ясалма акыл системалары яшерен аскырма булудан туктап, җәмгыятьтә ачык рольләр башкара.
Шулай итеп, алгоритмик идарә итү нәрсә ул? Гади генә әйтеп әйткәндә, ул мәгълүматлардан өйрәнә, җайлаша һәм зур күләмдә эшли торган ясалма акыл системаларын үз иченә ала. Бу системалар гади кагыйдәләрне үтәүдән күпкә узып китә. Алар хәтта уйлап чыгаручылары да күз алдына китермәгән гамәлләрне тәкъдим итә ала. Нәкъ менә шул нокта аларны көчле дә итә, контрольдә тотыну да кыенлаштыра. Әйтик, машиналар хәрәкәтен оптимальләштерү өчен ясалган система вакыт узган саен кайбер урыннардагы хәрәкәтне тагын да начарайтачак карарлар чыгарырга мөмкин. Мәгърифәтчелек фикер ияләре бәхәсләрне исәпләүләр ярдәмендә хәл итеп була торган дөнья турында хыялланган. Заманча алгоритмик идарә итү, үз башлыклардан азат карарлар вәгъдә итеп, бу проектны тормышка ашыра кебек. Макс Веберның мәшһүр тимер шитлек метафорасын хәтерлисезме? Алгоритмик системалар бу шитлекне тагын да кыса. Алар шәхесләрнең иреген һәм мөстәкыйльлеген чикли ала. Социаль ярдәм системасын уйлагыз. Ул билгеле критерийлар нигезендә гаризаларны автоматик рәвештә кире кага. Бу кешеләргә үзләренең төп ихтыяҗларын канәгатьләндерүне кыенлаштыра. Заманча ясалма акыл системалары статистик нәтиҗәләргә таяна. Алар мәгълүматлардагы буталчык корреляцияләрне картага төшерү юлы белән барлыкка килә. Бу сыгылмалылык тәэмин итә, әмма шул ук вакытта тоныклык та китерә. Шулай ук вакыт тайпылышы да бар. Элек системалар периодик һәм элеккегене чагылдыра иде. Һәр 10 елда бер халык исәбен алу, һәр финанс елында бер бюджет. Хәзерге ясалма акыл системалары, алар туктаусыз эшли. Алар реаль вакыт режимында мәгълүмат ала һәм карарларны шул ук мизгелдә үзгәртә. Контрольне буталчык хәлгә китерүче дә нәкъ менә шул дәвамлылык. Нәрсә эшләргә соң? Албания һәм Япониядәге экспериментлар безгә чыннан да форсат бирә. Бу алгоритмик карар кабул итү процессларын җайга салачак нормаларны, көйләү практикасын һәм хукукый базаларны эшләү өчен мөмкинлек. Шуңа күрә хәзер бурычыбыз нәрсә дип сорасак, бу идарә итүне легитим бәхәсләр өчен ачык һәм демократик принципларга туры китерү юлларын билгеләү. Ачыклык, җаваплылык, гаделлек. Бу принципларның алгоритм системаларын ясауда һәм куллануда саклануы кирәк. Һәм онытмыйк, әлеге системаларның йогынтысын күзәтү һәм бәяләү өчен даими тырышлык күрсәтүебез мөһим. Кыю яңа дөньябызда ясалма акылга хакимиятне тапшырганчы бәлки башта үзебездән сорарга кирәктер. Без чыннан да моңа әзерме? Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе тапшыруда очрашканга кадәр исән сау булыгыз. Ногайча нәсихәтләр. Bek sıylı tınlauçlarımız buyuma tınışlık imanda baresinde haberlasamız. Kudayga iman bolsa, senimi alal bolsa, artından tınışlık kelgen. İman bilan bizge kelgen tınışlık baresinde ükön terem bir alimdin aytkanları nav bolgan. Sen arı bil insan, yaratılgandın en büyük ullu gaya maksatı Allah'a iman bolgan. Hem insanlıktın köp büyük mertebesi, makamı, sosu iman işindeki marifetullah deb aytılgan Kudayımız Rabbimizdi tanıp bilgenimiz bolgan.
İnsanlar em cinlerden en parlak şatlıkları, en tatlı nimetleri Allah'tı tanıgan son, ervetip bilgen son, so bilivdin işindeki muhabbetullah denilgen Allah'tı süyü bolgan. Allah'tı tanıgan saytın süyü em ziyadalaskan. Demek marifetullah'tan son muhabbetullah'a barılgan. Hem insanların yanlarının, yürekleri, ruhlarının en alal süyünüşleri, tagı insan kalbi üçün en taza bir ilgilik, sosu suyu işindeki haktan kelgen manevi, ruhani tetim bolgan. Sosu nimet bir yaktan, lezzet-i ruhaniye degen söz ben anılgan. Demek bari şatlıklar em alal süyünü en tatlı bir nimet tağı en taza bir tetim elbet Allah'tı tanıp sonu süygende bolgan. Allah'a inanılmasa, etip tanınmasa, su anılgan nimetlerge eşbir zaman ozulmagan. Kim Allah'tı tanısa, em işinden kelip süyse, sonsuz şatlığı kasında, sanavsız nimetlerge, ziyadası savlelerge, tağı neşe sırlarga, sosu adem, kalbimen, oylavuman esimen, ya da etken islerimen, köbünşe uzup barar. Eğer haktı üşünlöy tanımasa, süymöse, sonsuz bir kıyınlıkka, em neşe mungunlukka, maddi em manevi, daim vesvesege, tüsüp perişan bolar. Nav perişan dünyada, avara insanlar işinde, meyvasız ötüp ketken paydasız bir yaşavda, iyesiz, korşalavsız kalgan, karamanlay bir adem, eş bir zatı bolmagan, erzatlarga muhtaç kalgan, yarlı, küssüz so insan, dünyalar padşası bolsa kaç para eter? Sosu kepte bir dünyada esli bolgan insan, öz iyesini tanımasa, mülk kimdin bilmese, ne derece şarasız basıboz kalganını bari esliler anlar. Eğer iyesini tapsa, yüreğinden inansa, özünü kudayının rahmet kuşağına atıp, bağrındaki imanıman sonsuz güçlü Allah'tın kudretine tayansa, ene sosu senimimen, nav yalgızlık dünyası, oga bir seyran yeri, ozup ketüşü dünya, ahireti üşün oga, sonsuz yaşav kazandırgan, bir alış beris ornu, bir onay yeri bolar. Yogardaki manelerdi, daim insandın, esine akele berip, atirletken, oylatkan, okuğu köp savap, kudayımız Allah'tın, Esma-i Hüsnasından, yaxşı güzel atlarından, ismi azam deb aytılgan, en ükön atı bolgan, bazı ullu sözler bolgan. Nav sözler neyken desek, La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedil hayr ve huve ala külli şeyin kadir degen ullu sözler bolgan.
Ziyadası ol sözlerde, er bir evinde bir süyünşük, süyünşüğünde şifa, şifasında manevi, bek köp tətimler bolgan. Aldığımızdaki yuma, sosu nurlu 11 sözdün, süyünşük şifaları, kaytibine bolar eken, maneleri ne eken, manevi tətimleri, kalay ekenin aytsak, Kudaydan bizlerge nimet rahmet bolgan. Sağlık bankalınız. Nogayça nasihatler. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedai Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es La Voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye Ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatın ola Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Gider Radio Cumhuriyet Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Türkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Muhtaram tamaşalar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topshulari shushining bilan oxirina yaqinlashdi. Topshlarimizni Yerchan, internet ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Türkiye ham Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 2da 19 metrlik qisqartligining 15360 kHzligida Turksat 3A ham Turksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi osha Vot is radio kanalidan topshiladi. Yarta saatlik topshilarimizdan qabatlawun Türkiye ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi osha ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha Vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshilarimiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabinlar, bizning adres lotin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Eliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.